Ла илаһа иллаллаһ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو الحي لا يموت بيده الحير وهو على كل شيء قدير قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أغطيناك الكوثر فصل لربك وانهار إن شانيك هو الأبتر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Җирләрнең, күкләрнең Раббысына, безләрне юктан бар кылып, тәрбия кылып торучы, бөек кодрәт иясе Аллаһы Субханәһү вә Тәгаләгә күңел түрләребездән чыккан сәламнәребез ирешсә иде. Бу дөньяга соңгы пигамбәр булып җибәрелгән сөекле пигамбәребез, хәбибебез, остазыбыз Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә дә, аның әһле бәйтенә, сәхабәләренә, табигыйннәргә һәм аларга иярүчеләргә дә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез, шөкрана догаларыбыз ирешсә иде. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле мөселманнар! Изге җомга көнен, мөбарәк шәвәл аен хөрмәт кылып, ошбу җомга көнендә мәчеткә килим әле, вәгазьләним әле, өстемдә булган бурычымны үтим әле дип җәмәгать изге теләк, ният белән шушы урынга Аллаһ йортына җыелыштык. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызның да кылган гамәлләребезне, гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне кабул кылып, әҗер-сәвапларына ирешүләребезне дә насыйплардан әйләсә иде. Бүгенге җомга көнен, үткән атнаның җомгасыннан алып көтеп алдык. Бүгенгесе көнгә ирешсәм, мәчеткә килермен, вәгазьләнермен, өстемдә булган бурычымны үтәрмен дип җәмәгать яшәп, бүгенгесе көнгә ирешкәннән соң, Аллаһ Раббым мине җомга көненә ирештерде. Җомга көнен күрергә насыйп кылды дип җәмәгать, шатланып, куанып, госелләнеп, тәһарәтләнеп, чиста, пакь киемнәребезне киеп, Аллаһ йортына, мәчеткә җыелыштык. Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә дә бәрәкәтле гомерләр насыйп әйләп, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә дә насыйплардан кылса иде. Газиз дин кардәшләрем, Хөрмәтле мөселманнар, изге аебыз, Шәвәл аебыз бара. Әҗер-саваплар эшли торган, гамәл кыла торган, гыйбадәт кыла торган янә бер игелекле изге аебыз җәмәгать Шәвәл аебыз. Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәламнең хәдис шәрифләре аркылы да беләбез. Шәвәл аендагы ураза турында да җәмәгать беләбез, кем дә кем Рамазан шәриф аенда бер ай ураза тотып, Шәвәл аенда 6 көн ураза тотса, Аллаһ Раббыбыз бу бәндәгә бер ел буе, 365 көн буе ураза тотканның әҗер-сәвабын вәгъдә кыла. 365 көн ураза тотканның җәмәгать әҗер-сәвабын вәгъдә кыла. Шуңа күрә шушы Шәвәл айларыбызны Заяга үткәрмичә, Рамазан аебызны дәвам кылган сыман, Аллаһ Раббыбызның ризалыгын өмет итеп, җәмәгать, уразалар тотып, зикерләр кылып, гамәлләр кылып, гыйбадәтләр кылып үткәрергә дә, уздырырга да Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылса иде. Алланың рәхмәте белән, Шәвәл аеның сигезенче көненә дә җәмәгать аяк бастык. Сигезенче көнендә яшибез, җәмәгать, санаулы көн. Әле кайчан гына гает көнебез булса, менә инде бер атна үтеп тә киткән. Күз ачып йомганчы үтә торган заман, үтә торган вакыт. Шушы вакытның җәмәгать кадерен белеп, гамәл кылып, гыйбадәт кылып, гамәл-гыйбадәттә вакытларыбызны уздырырга Аллаһ Тәгалә үзе җиңеллекләр дә, мөмкинлекләр дә насыйплардан әйләсә иде. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле мөселманнар! Күп вакытны күп мөселманнарның телләреннән ишетергә туры килә. Тәкъва мөселман булырга тырышам. Тәкъва мөселманнар белән сөйләшергә тырышам. Тәкъва мөселман булырга өметләнәм, иншә Алла, Аллаһ Тәгалә миңа тәкъва мөселман булырга насыйп кылсын дип җәмәгать күп вакытта адәмнәрнең, мөселманнарның телләреннән ишеткәнебез бар. Тәкъва мөселман кем соң ул? Тәкъва мөселман булу өчен нишләргә кирәк? Тәкъва мөселман булуның вакыты кайчан? Кайчан булырга кирәк, җәмәгать? Болар турында бүгенге вәгазебездә кыскача гына аңлатып узарбыз. Газиз дин кардәшләрем, тәкъва булу вакыты бармы дигәндә, тәкъва кеше булу, тәкъва мөселман булу җәмәгать аерым бер вакытларда гына түгел. Аерым бер вакытларда гына түгел, һәр вакытта да мөселман бәндәсе җәмәгать нинди генә эшкә алынса да, ул тәкъва булырга тиешле. Тәкъва булырга тиешле. Менә беләбез җәмәгать, тәкъва булып, бирелеп, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип гамәлләрен дә кыла, гыйбадәтләрен дә кыла һәм дин юлында да җәмәгать бирелеп эшләрен, изгелекләрен башкара. Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримендә әйтә бит: Әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кад әфләһәл муъминун, әлләзинә һум фихи салатихил хашиун ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә, шундый мөмин мөселманнар ди, җәннәтле булдылар. Кемнәр гыйбадәтләрен, гамәлләрен хушуг белән башкардылар ди. Хушуг белән, бирелеп, чын күңелдән Аллаһ Раббымның ризалыгына ирешәм, Аллаһ Раббымның ризалыгы өчен башкарам, Аллаһ Раббым миңа сәвапларын, әҗерләрен насыйп кыла дип әйтеп башкарам дип җәмәгать, бирелеп башкарыгыз, диде. Аллаһ Раббыбыз безгә шушы аяте аркылы җиткерә, Аллаһ Раббыбызның ди, ягъни гамәлләрен, гыйбадәтләрен башкарганда бирелеп башкарыгыз. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең кылган гамәлләрен, кылырга кушкан, өстебезгә йөкләгән гамәлләрен башкарганда, ураза гыйбадәте булса да, намаз гыйбадәте булса да, һәрбер гамәлләребезне җәмәгать хушуг белән бирелеп башкару кирәк. Сөекле пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә бит, синең иң кече дошманың синең эчеңдә утырган нәфесең ди. Нәфесеңә каршы көрәшү. Намаз укыганда да бит, ураза тотканда да, нәфес безгә һәр вакытта да килеп, үзенең явызлыгын эшләп тора. Ураза тоткан вакытны да ризыкны кавып кара, нәрсәгә тотасың, авыр бит, эчең авырта, нинди эссе, нинди көннәр, авыр көннәр, әйдә, башым авырта дигәндә бүгенгә калдыр дип, һәрвакыт безне шайт, нәфес җәмәгать безне шушы урыннарда һәрвакыт безне җәмәгать туры юлдан тайпылдырырга ниятләп тора. Намаз вакыты җитсә дә, намазга ниятлибез дә, машинамны бикләдем микән? Ачык калмады микән? Машинама берәрсе килеп бәрелмәде микән? Бүген обедта нәрсә ашармын икән? Хатыным өйдә нәрсә пешерә икән, нишли икән? Шуларны укый, уйлый башлыйбыз кайберәүләр. Ә инде шушы хушуглык җәмәгать шушы әйберләрдән ерак булу, дөньялык мәшәкатьләрен калдырып, Аллаһ Раббыбызның ризалыгы өчен гамәлләребезне кылу. Ә инде нәфестән ерак булу җәмәгать, һәрвакытта да нәфесебезне читкә куеп тору кирәк. Нәфестән әзрәк чигенү кирәк, дин юлына килгәнбез икән, Аллаһ Раббыбызның ризалыгы өчен гамәлләребезне, гыйбадәтләребезне башкарабыз икән, бу вакытта җәмәгать һәрвакытта да үзебезнең тәкъва икәнлегебезне, тәкъва мөселман икәнлегебезне онытмыйча, Аллаһ Раббыбызның берлеген, барлыгын тоеп, пәйгамбәребезнең Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлам икәнлегенә җәмәгать инанып яшәү һәм салаватлар, зикерләр кылып яшәү кирәк. Әлбәттә, адәм баласы Тәкъва булу өчен төрле әйберләрдән курка. Тәкъвалык ул җәмәгать бер яктан гына, бер мисал белән генә китереп карый торган як түгел. Ә инде менә адәм баласы кайбер кеше куркып яши гаепләүдән, җәмгыятьнең төрле басымнарыннан куркып яши. Төрле яктан куркып яши адәм баласы, ягъни даими рәвештә, мәсәлән, намаз укыган кеше, теге тыйнак киемнәр киенеп, матур гыйбадәтләр кылып яши торган кеше күп вакытта җәмәгать үзенең элеккеге дусларының нәрсә әйтүеннән куркып яши. Аларның көлүеннән курка, тегеләр әйтәләр, син фанатик булып беттең инде. Намазга бастың да кереп киттең, башың белән чумдың инде, безнең белән күрешмисең дә, мунчага да барган юк, кафеларда да утырмыйбыз. Элекке вакытта бик рәхәт иде. Су буйларында да йөри идек, рәхәтләнеп, нәрсә теләдек, шуны эшләдек. Хәзер син фанатикка кереп беттең инде, дип җәмәгать сөйләүләреннән куркып, кайбер кеше тәкъва мөселман булудан әзрәк кенә тайпыла. Тәкъвалыктан, башка кешеләрнең сүзеннән курка. Кайберәүләр бар җәмәгать, башка кешеләрнең сүзеннән куркып, яисә башка кешеләр алдында үзен бүтән төрле күрсәтеп, ә инде гыйбадәт вакытында үзен бик тәкъва кебек тотучылар да бар. Ә инде кеше арасында диннән ераграк булган кеше кыяфәтләрен күрсәтүчеләр дә бар җәмәгать. Шуңа күрә, әгәр дә без үзебезне тәкъва мөселман итеп таныйбыз икән, без җәмәгать бөтен күңелебез белән, уебыз белән, фикеребез белән җәмәгать кеше сүзенә колак салмыйча гамәл кылырга, гыйбадәт кылырга тиешлебез. Һәм әлбәттә гөнаһка күнегү. Гөнаһка күнегү дә җәмәгать бу тәкъвалыктан безне тайпылдыра. Гөнаһка күнегү дигәндә җәмәгать тәүбә итүне кичектерүне дә әйтергә кирәк. Гөнаһка күнегү, ягъни мәсәлән кеше исерткеч эчемлекләр куллана, төрле явыз юлларда йөри, харам гамәлләр эшли, харам гамәлләр эшләсә дә, белсә дә, дингә килергә кирәклеген белсә дә, шәригатебез буенча ул гамәлләрнең харам икәнлеген белсә дә, кайберәүләр моны кулланалар. Кулланалар һәм әйтәләр, әле миңа иртәрәк бит. Мин бүген булдыра алмыйм. Мин моны бүген ташлый алмыйм. Миңа монда рәхәтрәк, иншә Алла, мин әле булырмын. Олыгайган көнемдә намазга да басырмын, гыйбадәт тә кылырмын, намаз да укырмын, зәкят тә бирермен, уразамны да тотармын дип җәмәгать уйлаучылар бар. Ә инде җәмәгать без бит әле белмибез, кайчан бу дөньядан кичәсебезне. Кайберәүләр әйтәләр, мин үлем сәгате җиткәндә берәр атна алдан тәүбә намазларымны укыйм да, Аллаһ Тәгалә мине кичерә дә, мин бернинди гөнаһсыз кеше кебек, ап-ак чиста пак бит кебек калебемне Аллаһ Тәгаләгә тапшырырмын. Калебем чиста булыр, күңелем чиста булыр, йөрәгем чиста булыр дип уйлаучылар да бар җәмәгать. Ә инде без белмибез, әле без кайчан үләсебезне. Кайберәүләребез уйлыйбыз, олыгаермын, олыгаю яшенә җитәрмен, картаермын, аксакаллы булырмын, яисә кайберәүләр матур яулыклар бәйләрмен, элек әби әбиемнәр минем шулай бәйли иде, шулай бәйләп җөрермен дип уйлыйлар, ләкин моны җәмәгать без әле ул яшькә ирешәбезме, без моны белмибез. Шуңа күрә ниндидер бер гөнаһлы гамәл кылганбыз икән, ниндидер бер хаталы гамәлләр кылганбыз икән, ул хаталарыбыз өчен, гөнаһларыбыз өчен җәмәгать үз вакытында тәүбәгә дә килү кирәк. Бу җәмәгать безнең өстебездәге тәкъвалыкка, Аллаһ Тәгаләгә якынаюга бер юл. Шуңа күрә җәмәгать, әлбәттә, Пәйгамбәребез дә тәкъва иде. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу галәйһи вә сәлам бик тәкъва кеше иде. Гамәл кылганда да, гыйбадәт кылганда да, кешеләр арасында да, һәр вакытта да җәмәгать гамәл, гыйбадәткә җәмәгать кешеләрне чакыра иде. Изгелек юлына чакыра иде. Пәйгамбәребез әйтә бит, әй кешеләр ди, тәүбә итегез, чөнки мин көненә 100 тапкыр Аллаһ каршында тәүбә итәм ди. Хәтта пәйгамбәребез әйтә, сез дә тәүбә итегез ди, мин көненә 100 тапкыр тәүбә итәм ди. Аллаһ Тәгаләдән тәүбә сорыйм, гафу сорыйм дип җәмәгать пәйгамбәребез хәдис шәрифе аркылы җиткерә. Без җәмәгать адәм балалары көненә 100 генә түгел, пәйгамбәребездән соң җәмәгать 1000 тапкыр тәүбә итсәк тә аздыр. Чөнки без бәндәләр, хаталы, гөнаһлы бәндәләр, һәрберебез дә һәрбер адымыбыз саен ниндидер бер ярамаган эшләр, ярамаган гамәлләр кылырга мөмкинбез. Шуңа күрә һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп җәмәгать ризалыгын өмет итеп гамәл кылырга һәм аңа тәкъва булып яшәргә дә Аллаһ Тәгалә җиңеллек, мөмкинлекләр дә насыйплардан әйләсә иде. Иман байлыгының камил дип тану да җәмәгать күп кешеләрне тәкъвалыктан читләштерә. Камил дип таный. Кайбер кеше аена бер, елына бер ураза тотса да, хәер садакасын тапшырса да, зәкәтенең өлешен чыгарса да, кайберәүләр әйтәләр, мин бит инде зәкәтемне тапшырдым. Мин бит инде намазымны кайвакыт укырга тырышам. Әле бит әнә урамда укымаучылар да бар. Мин бит әле укыйм дияләр дә җәмәгать үзенең шушы эшләгән гамәлләрен мин камил, мин диндә иң югары диеп санап, хәтта шушы вакытта бу уйлау да җәмәгать тәкъвалыктан адәм баласын читләштерә. Ягъни нәфес әйтә, җитә сиңа ди. Җитә ди, менә бит инде садакаңны бирдең ди. Әнә Рамазан аенда фитр садакаңны да тапшырдың бит инде ди. Гамәлеңне дә кыласың, уразаңны да тотарга тырышасың. Хәзрәтләрдән сорау да бирәсең, хаталы түгел микән, ураза шул ярый микән дип сораулар да бирәсең, ул да сәваплы гамәл бит ди. Син ди эшләмә башка гамәл дип, нәфес адәм баласын җәмәгать шушы туры юлдан тәкъвалык юлына, ягъни Аллаһ Тәгаләгә тагын да якынаю юлыннан ерагайтып тора. Шуңа күрә иман байлыгының камил диеп белү дә җәмәгать әле ул тулы без тәкъва дигәнне аңлатмый. Һәрвакытта да без үзебезчә күбрәккә омтылырга тиешле. Гамәлебезне дә, намазыбызны, иләбезне укыдыкмы, нәфелләребезне дә укып куйыйк. Тәсбих тартабызмы, тәхлил чыгабызмы? Һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен диеп җәмәгать, гамәлләребезне миңа җитә инде дип түгел, ә инде мин күбрәк кылыйм әле, сәвапны күбрәк эшлим әле, әҗерләргә ирешим әле дип җәмәгать тырышу кирәк. Тәкъва мөселманнар җәмәгать, күп мөселманнар, һәрберебез дә иншалла Рамазан ае менә үтеп китте, күпләребез гамәл кылдык, гыйбадәт кылдык, зикерләр кылдык, тәһәҗҗүд намазларыбызны да башкарырга тырыштык. Зәкят малларыбызны да сәваплары күп булсын дип, шушы Рамазан аенда җәмәгать бирергә тырыштык. Иншалла бу сәваплы гамәлләр, изгелекле эшләр, шуңа күрә шушы эшләрне без фәкать Рамазан аенда гына кылып түгел, ә инде башка вакытларда да дәвам кылырга тиешлебез. Иншалла Аллаһ Тәгалә аның сәвабын да, әҗерен дә иншалла Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылачак. Һәм әлбәттә, газизин кардәшләрем, белем җитмәү дә тәкъвалыкның чын асылын аңламау. Тәкъвалыкның чын асылын аңламау, ягъни ул гыйлем җитмәүдә, шунардан да килә җәмәгать, чын асылы дигәндә, тәкъвалык, адәм баласына тәкъвалык ул гыйлемдә дә килә. Гыйлемдә дә чагыла, адәм баласы ниндидер бер гыйлем белән генә чикләнергә тиеш түгел. Ул тырышырга тиеш, өйрәнергә тиеш, гамәл кылуны да, дин юлында, фикх гыйлемен дә, хәдисләрне дә һәм инде Коръән гыйлемнәрен дә күбрәк үзләштерергә тырышырга тиешле. Арттырырга тиеш. Мин инде беләм бит, мин берничә сүрә беләм, мин намаз укый алам хәзер. Намаз укыгач шул җитә инде дип түгел, ә инде тагы да тирәнрәк өйрәнергә тырышу кирәк. Бүгенгесе көндә, әлхәмдүлилләһ, мәчет алларыбызда курсларыбыз эшләп килә, мәдрәсәләребез бар, һәр барчасы да җәмәгать, алар безгә ислам динен өйрәнергә, иншалла, бер җирлек, өйрәнү өчен мөмкинлек бар, җирлегебез бар, өйрәнергә урыннарыбыз бар, аларны җәмәгать без заяга вакытларыбызны уздырмасак иде. Иншалла, Аллаһ Тәгалә аның җиңеллеген дә, тәкъвалыбызның җәмәгать ныклыгын да иншалла насыйп кылачак. Әлбәттә, газиздин кардәшләрем, берничә төргә бүлеп тә аларны карап булыр иде. Әлбәттә, берничә адым, берничә юлы да бар җәмәгать. Әлбәттә, беренче юлга килгәндә ул Раббыбызга догалар кылу. Раббыбызга дога кылу, Аллаһ Раббыбыздан сорау. Аллаһ Раббыбыздан сорасак, әгәр дә адәм баласы, әй Раббым, миңа үзеңнең ярдәмеңне күрсәт, Раббым, миңа гыйлемемне арттыр, Раббым, бу дөньяда бәрәкәтлек бир, иминлек бир, тынычлык бир, гамәл кылып яшәргә үзең җиңеллек бир дип, әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз икән, бу да җәмәгать безнең иманыбызны ныгыта һәм әлбәттә безнең җәмәгать күңелебезне дә чистарта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән сорап яшәү, дога кылып, Аллаһ Тәгаләдән изгелек юлын сорау да җәмәгать безгә әҗер-сәваплар иншалла насыйп кылына. Икенче адым җәмәгать Коръәнне, сөннәтне өйрәнергә тырышу. Коръән гыйлемен, сөннәт гыйлемен, пәйгамбәребезнең сөннәтен өйрәнергә тырышу, бу да җәмәгать безгә бер тәкъвалыкның бер юлы. Һәм әлбәттә өченчесе җәмәгать тәкъва булган хәерле кешеләр җәмәгатендә булу. Бу да җәмәгать тәкъвалыкка бер юл. Әгәр дә үзебезнең яныбызда тәкъва кешеләр бар икән, тәкъва бәндәләр бар икән, дусларыбыз, туганнарыбыз, якыннарыбыз бар икән, алар янында күбрәк булсак, алар арасында күбрәк булсак, алар белән күбрәк сөйләшсәк, аралашсак, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз иншалла безгә тәкъвалыкка юлларын ачар. Һәм әлбәттә без дә җәмәгать иманлы булырбыз, йөрәкләребез иншалла, калебләребез чистарыр, Калебләребез ныгыр иншә Алла, газиз дин кардәшләрем. Пәйгамбәребез әйтә бит, кеше үзенең дустының диненә иярә. Шулай булгач, синең һәр кайсыгыз кем белән дус булуын карасын, ди. Һәр кеше кем белән дус була, аның юлына, аның артыннан иярә. Татар халкының мәкале бар бит, кем арбасына утырдың, шуның җырын җырларсың, диләр. Шуңа күрә, газиз дин кардәшләрем, арабызда дусларыбыз, танышларыбыз кем булса, без шулар артыннан юл алабыз. Шуңа күрә араларыбызда дусларыбыз да, танышларыбыз да динле, гыйлемле кешеләр булсалар, иншә Алла, безнең дә юлыбыз туры юлдан булып, иншә Алла, тәкъвалыгыбыз да артачак, иншә Алла. Аллаһ Тәгалә җиңеллеген дә насыйплардан кылсын, иншә Алла. Газиз дин кардәшләрем, дүртенче адым, Дүртенче юл, җәмәгать, ул дингә әкрен генә бару. Дингә әкрен генә керү, гамәл кылу юлында да. Кайберәүләребез әйтәбез, кайберәүләр әйтә, дингә якын килүчеләр, мәсәлән, динне кабул итүче мөселманнарга яисә башка диндә булган кешеләр килгәч, аларга турыдан син иртәгәдән биш вакыт намаз укы, иртәдән арыга ураза тота башла, аннары шуны дигәч, кеше куркып кала. Бигрәк авыр икән. Биш вакыт намазны мин ничек укыйм инде, әле бит мин Коръән сүрәсен дә белмим, әле тәһарәт тә ала белмим, әле анысын да белмим, монысын да белмим дип, адәм баласы куркып кала. Шуңа күрә нәкъ менә шулай булмасын өчен дин юлында әкрен генә дәвам итү. Кайберәүләребез дин, дин юлында барганда, динебезнең эчебездә булган, калебтә, шәригатебезнең эчендә, нигезендә булган гамәлләрне кылмыйча, тыштагы гамәлләргә игътибар бирәләр. Кайберәүләр намазларын, биш вакыт намазын укымаса да, кыяфәтен генә дингә китереп караучылар да бар. Кыяфәтемне диндә яисә сакал җибәреп, яисә инде түбәтәй киеп, яисә инде чапан элеп, диндә югары дәрәҗәдә булып, гыйлемле кебек күренеп йөрүчеләр дә бар. Ә инде без, җәмәгать, кыяфәтебезгә караганда, иң беренче күңелләребезне карау кирәк. Калебләребезне карау кирәк. Без әле биш вакыт намазыбызны торгыздыкмы? Шәриф Рамазан аенда уразаларыбызны тотабызмы? Сөннәт гамәлләребезне, нәфил гыйбадәтләребезне үтибезме? Боларны да карау кирәк. Ә аннан соң гына инде без, җәмәгать, калган гамәлләргә, калган эшләргә, калган сөннәт гамәлләргә, нәфил гамәлләргә карый алабыз. Кайберәүләр тышкы кыяфәтендә булсалар да, тышкы кыяфәттән мөселманнар кебек Күренсәләр дә, эчке яктан җәмәгать әле алның җәһелият тормышы чыгып бетмәгән. Үзләренең телендә булсын, уенда булсын, фикерендә булсын, төрле явызлыклар, төрле гөнаһлы гамәлләр кылучыларыбыз да күп, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушындый гамәлләрдән, шушындый начар булган гамәлләрдән Аллаһ Тәгалә үзе аер, безне ерак кылып, начар гамәлләрдән ерак кылып, изгелек юлына безләрне өндәсә иде. Пәйгамбәребез әйтә бит, Аз булса да, дәвамлы булган изгелек хәерлерәк, ди. Аз булса да, ягъни аз булса да, кайберәүләр әйтәбез, менә мин Шәриф Рамазан аенда зәкәтемне бирдем дә, шуның белән минем бүтән гамәлләрем юк, дип уйлыйбыз. Ә инде шушы гамәлләребезне әгәр дә башка айларда да кабатласак, Башка айларда да, җәмәгать, шушы гамәлләребезне дәвам итсәк, безнең сөннәт уразаларыбыз бар, мәсәлән, дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәрендә пәйгамбәребезнең тоткан уразалары бар. Әгәр дә шуларны тотып без дәвам итәбез икән, иншә Алла, Аллаһ Тәгалә безгә сәвапларын да, әҗерләрен дә насыйп кылачак. Һәм әлбәттә, газиз дин кардәшләрем, бишенче юл, Адәм баласы онытырга тиешле түгел бер, бер юл, җәмәгать, ул да булса тормышның бик тиз үтүе. Тормышның, яшәешнең, дөньяның тиз баруы, вакытның никадәр тиз үтүе, ахыр дөньяга якынаюыбызга да, җәмәгать, китерә. Аллаһ Раббыбыз да Коръәни Кәримендә без бәндәләргә әйтә бит. Әстәгыйзу билләһ, кулли нәфси зәйкатул мәүт ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә, һәрбер җан иясе үлем ачысын татыр ди. Дөньяда яшәгән һәрбер зат, терек зат үлем ачысын татыр, иртәме, соңмы, якты дөньядан ахыр дөньяга күчәр, шушы шуңа, җәмәгать, әзер булып яшәү кирәк. Әзер булып яшәү кирәк, җәмәгать, гамәлләр дә кылып, гыйбадәтләр дә кылып, изгелекләр дә эшләп, игелекле гамәлләрдә күбрәк вакытларыбызны уздыру да кирәк. Пәйгамбәребез әйтә бит, үлемне искә төшерегез, ди. Үлемне искә төшерегез. Үлемне искә төшерү дөньяда булган бөтен ләззәтләрне оныттыра, ди. Дөньяда булган рәхәтлекләрне, ләззәтләрне оныттыра, ди, үлемне искә төшерү. Бу, җәмәгать, һәр көнне үлем турында сөйләргә дигән сүз түгел. Нинди генә вакыт булса да, сөйләүдән генә түгел, уебызда, фикеребездә шул булырга тиешле, без бу дөньяга кунакка гына килдек. Кунакка барабыз бит. Кунакка барганда үзебезнең өебез турында уйлыйбыз бит. Әле бит минем кайтасым бар, кич китсә кайтырмын, шушы кунакта кунак булырмын да, күпмедер вакыт узгач кайтырмын дип әйтеп уйланабыз. Шуның кебек бу дөньяда яшәгәндә дә, мин монда кунак кына, мин бит әле Аллаһ хозурына кайтам. Аллаһ хозурына кайтам, шуңа күрә ул көнгә әзер булыйм әле, зикерләр кылыйм әле, гамәл кылыйм әле, гыйбадәт кылыйм әле дип җәмәгать яшәү кирәк. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызның да тәкъвалыкларыбызны арттырып, гамәл кылып, гыйбадәт кылып, изгелек юлында бердәмләшеп яшәргә, бердәм булып, тәкъва булып, үзебезнең артыбыздан да башка мөселманнарны ияртеп яшәргә, изгелек юлында, гамәл юлында ярышып яшәргә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә җиңеллекләр, мөмкинлекләр насыйп әйләсә иде. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкум фил Куръанил газыйм. Вә нәфәгәнә вә иякум бил аяти вә зикрул хаким. Иннәһу хуәл гафурур рахим, әл-җәвадул кәрим, әс-сәмигуд дуга. Аллаһумма اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيموا الصلاة قامت الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أي ربم Үзеңнең ризалыгыңны, рәхмәтеңне, күркәм шәфәгатеңне, күркәм мәгъфирәтеңне өмет итеп, изге мөбарәк Шәвәл аеның күркәм җомга көнендә, үзеңнең йортыңа җыелып өсләребездә булган фарыз, вәҗиб, сөннәт гамәлләребезне үтәп, һәрбарчаларыбыз да, Раббым Алла, үзеңнең Коръән аятьләреңне укып, тыңлап, ишетеп, кулларыбызны догага күтәрдек. Күтәргән кулларыбызны буш кылмасаң иде. Укылган Коръән аятьләреннән, Коръән сүрәләреннән хасил булган әҗер вә сәвапларны Пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең рух шәрифенә ирештереп, һәрберебезгә дә аның шәфәгатенә ирешүләребезне насыйплардан кылсаң иде. Хасил булган әҗер вә сәвапларны һәрберебездән дога өмет иткән газиз әти-әни, әби-баба, ир туган, кыз туганнарыбызның рухларын шат әйләп, авыр туфракларын җиңел кылып, тар каберләрен киң кылып, караңгы гүрләрен җәннәт нурлары белән нурландырып, изгелекләрен арттырып, бәндәчелек белән белеп вә белми кылган хата-кимчелекләрен гафулардан әйләп, Кабер газапларыннан үзең, Раббым, имин кылып, җәннәт нигъмәтләрең белән нигъмәтләндерсәң иде. Кылган догалар, укыган Коръәннәр, эшләгән изгелекләребезнең әҗер-сәваплары, аларның да рухларына ризык булып, сәвап булып барып ирешүен насыйплардан кыл, һәрберебездән дә разый бәхил кылсаң иде. Әй, Раббым, һәрберебезгә дә иманлы, бәрәкәтле гомерләр насыйп әйләп, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып, камил мөселман булып яшәргә дә үзең ярдәмчел кыл. Әй Раббым, тәкъва мөселманнардан әйлә. Һәрберебезне дә Раббым Алла, изгелек юлында, игелек юлында Раббым үзең ярдәмчел кылып, Гөнаһлардан Раббым һәрберебезне дә ерак кылып Раббым, гамәл гыйбадәттә вакытларыбызны уздырып яшәргә дә үзең насыйп итсәң иде. Әй Раббым, ил-көннәребезгә тынычлык бир, падишаларыбызга сабырлык бир, ислам диненә көч-куәт, өстенлек бирсәң иде. Әй Раббым, сугыш бара торган урыннарга да хәерле тынычлыгыңны насыйп әйләп, тиз арада хәерле якка гына хәл ителүен дә насыйплардан кыл. Шунда катнашучы солдатларыбызга да җиңү илә тиз арада газиз әти-әниләре, газиз гаиләләре, газиз балалары янына кайтып, тыныч илләрдә, аяз күкләрдә яшәргә дә үзең насыйп кылсаң иде. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза, мәшәкать-борчулардан үзең имин кыл. Әй, Раббым, һәрберебезне дә бигрәк тә юл һәлакәтләреннән саклап, бигрәк тә бала хәсрәтләреннән, әй, Раббым, үзең ерак кылсаң иде. Шатлыклы, иманлы, риза Ризыклы гомерләр белән үзең бүләклә. Изге айларыбыз Шәвәл айларында да тоткан уразаларыбызны кабул кыл. Раббым Алла, тотасы уразаларга үзең җиңеллек бирсәң иде. Мөбарәк айларыбыздан кылып, Раббым, әҗер сәвапларны күбрәк эшләргә, әҗер сәвапларны күбрәк, Раббым, җыярга һәрберебезгә дә насыйп вә мияссәр әйләсәң иде. Раббәнә гыфир ләнә вә ли ихванилләзинә сәбәкүнә бил иман. Раббәнә лә тузиг кулубәнә бәгъдә из һәдәйтәнә вә һәб ләнә мин ләдүнкә рахмә иннәкә әнтәл вәһһаб. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кыйна газабән нар бирахмәтикә я әрхам рахимин. Амин. Аллаһу әкбәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Алейкум ассалам. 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 Амин. Мөбарәк булсын. Алейкум ассалам. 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 Алейкум ассалам, егетләр. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Нормально, әйбәт. Алейкум ассалам. Аллаһның рәхмәте яусын. Алейкум ассалам. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير منزلين برحمتك يا أرحم الراحمين. Аллаһ Тәгалә хәерле бәрәкәтләр бирсен, җәмәгать. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.